Авылда үземә йорт салып йөрим. Бураны күтәргәч, түбә тактасын ябарга чират җитте. Ә безнең якта пилорама тотучы кешеләр буа буарлык. Әллә кайда 7 ят кешегә йөрмим дип үз танышыма бардым. Моңача төзелеш эшләре белән булашмагач хакларын да белмим. Такта күпме тора дип сорадым. Синең өчен генә кубометрын 6000 сумга бирәм, диде танышым. Ни дисәң дә язучы кешесең, китапларыңны бөтен халык укый. Бу сүзләрдән эчемә җылы йөгерде. Барбыр язучы кешегә хөрмәт бар икән. Шунда ук акчасын түләп тә куйдым. Иртәгәсенә теге материалларны барып алып кайттым. Ә берничә көннән туганым шул ук кешегә такта алырга китте. Һәм гаҗәп, ул кубометрын 5000 сумга алган. Ә нигә Айгизгә 1000 сумга кыйммәтрәк биргәнсең, дип кызыксынган туганым. Ул язучы кеше бит. Димәк бай, мин бит аны алдамадым. Синең өчен генә, дидем сатканда.